Ел әйләнәсендә кибет киштәләрендә булган яшелчә, җиләк, җимеш кеше организмына ни дәрәҗәдә файдалы? Кайсы очракта аны ашамауың хәерле? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы студияда Венера Аитова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр ушыда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Мөхтәрәм җәмәгать, иң беренче сорауны һәммәгезгә дә бирәсем килә. Гомумән, кыш көне кибет киштәләреннән яшелчә, җиләк, җимешләрне еш аласызмы, еш кулланасызмы? Безнең бит инде тимәләр бар, баса аласыз, кушылып китә аласыз. Әйләйлә. Еш алам, әлбәттә, бу минем менюда иң күп ашала торган яшелчә керә инде менюма. Кыш көне сайлаганда мин әлбәттә морозилка янына барам һәм морозилкада булган продуктларны сатып алам. Андагы яшелчәләрне. Ул күбрәк инде чәчәкле кебестә булса, брокколи булса, аннан соң шундый төрле смесләр була, ул бик уңайлы, тиз генә табага ташлыйсың да, җылытасың да ашыйсың, бик уңайлы. Кай берәүләр бит аны җәй көн алып куя, кыш көн әле каян кайткан, аның нинди икәнен белмисең дип, җәй көн алып катыралар. Алай эшлисеңме сез? Алар барыбер бит катырылган булачак. Шул җәй көне җыелган һәм катырылган һәм хәзер сатыла ул безгә. Мөхтәрәм кунаклар, әйтеп китәргә кирәк, Ләйлә безнең пескатарианка. Пескатарианка ул вегетарианнардан аерыла, нәрсә белән? Ул балык ашый. Балык ашаган кешеләр пескатарианнар, веганнар, бар тик яшелчә генә ашаучылар. Шуңа күрә билгеле яшелчә, җиләк, җимешне ул күп куллана. Менә үзегез, кай берәүләр бәлкем бардыр, үзегез әзерләгән запасларны кулланучылар, җәй көне генә әзерләүчеләр дә бар бит, Харис абый. Әлбәттә, әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, кадерле тамашачылар. Безнең бүген тема бик кызык. Мин моны төптәнрәк әйтсәк, бит инде без машинага салабыз ягулык, адәм өчен ризык. Гомумән алганда ул стройматериал да, безнең хәрәкәтләшен алар өчен источник питания да. Бөтен әйбердә шул нәрсә ашыйбыз, шуңа карап безнең анда ризык һәм дару. Шуның өчен безнең бит инде тәндә иң беренче Аллаһ Тәгалә яраткан безнең нәфсе бар. Я нәфс әйтә, я хочу. Нәрсә кирәк, шуны ашарга телик кеше. Бит бензинга запалонга килгәч, без бензин салабыз 92-не, завод цехарымызса 95-дә түгел, солярка салмыйбыз. Адәм заты нәрсә тели, шуны ашый. Менә яшелчәгә килгәндә, ул как раз аны сбалансирует. То есть, нәрсәгә ашаса да, яшелчә ашаса, җиләк җимеш ашаса, уны ничектер обнулировать. Шуның өчен моңа игътибарны күп бирә кирәк. Сез кыш көне үзегез аласызмы соң менә кибет киштәләрне? Әлбәттә, мин кыш көне менә безнең бит инде шундый термин, кая үстең, кая тудың, шундагы үсә торган яшелчәне ашарга кирәк. Табигатьтә бит карасак, ашамыйсыз инде сез. Фейхуа ашамыйсыз булып чыга инде. Юк, алай димим мин. Күбрәк ашыйсың, кибешер, менә нәрсә үсә безнең сонда. Әлбәттә лимон дисез. Лимон бит тегендә үсә, бездә түгел, лимонда кирәк, фейхуа да кирәк. Ләкин ул бәрәңге күп ашыйбыз, фейхуа да ашап булмый. Сез бары сораудан әле китәсез, читкәрәк китәсез. Аласызмы? Яшелчәне мин алам нәрсәне? Укроп, петрушка, сельдерей, чөнки алар үскән генә. Кыш көне помидор, кыяр ашыйсызмы? Кыш көне помидор, кыяр ашыйм, әлбәттә мин күбрәк алам менә майскилардан. Чөнки аларныкы тикшерелгән нәтиҗәсе бар. Анда эшли торган җитәкчеләр һәм специалистлар бузыла алмадылар. Базар мөнәсәбәтендә алар карыйлар башта кешеләргә чыксын өчен агу түгел, кирәкле. Шуның өчен аларныкын алый ашый. Аят әфәндигә күчкәнче менә Ләйлә килешмәде әле. Килешүдән түгел инде. Менә сатып аласың икән үләннәрне, аларны бер 10-15 минут суда торырга кирәк дип уйлыйм. Ишеткәнем бар. Без бу сораулар ашлык нукта куярбыз, Аят абый. Беләсез, монда Харис абый дөрес әйтеп китте, ашау турында, ризык турында, нәрсә телибез шуны ашыйбыз, әмма дә ләкин безнең кулланган ризыкта һәр нәрсәнең үзенең өлешләре бар. Әгәр дә бу аксымга карата килсә, аксымны күпмедер булыш булырга тиешне, әгәр дә инде теге физик труд булмаганда, әгәр дә хезмәт бик каты авыр хезмәт белән шөгыльләнмәгәндә, ул 80-100 грамм белок турында сүз бара. Әгәр дә инде майларга килгәндә, жирларга килгәндә, ул шулай ук физик хезмәт белән шөгыльләнмәгәндә 80-100 грамм жир турында. Ә менә инде углеводларга килгәндә, менә бу яшелчәләр, үләннәр, бу катлаулы углеводлар дип аталалар. Катлаулы углеводлар, алар турында барганда, алар углеводлар 30-40 грамм киргә тиеш. Менә бу әйтеп киткән нәрсәләрдән. Гафитегез, менә монда бер мизгелдә туктап китәс килә. Без бит нәкъ кыш көне куллану хакында сөйләшәбез. Билгеле, анда ел дәвамында җәй көне икенче төрле булырга тиешме? Кыш көне ул безгә нәкъ шундый ук мигдарда кирәк буламы? Кыш көне дә безгә шул ук мигдарда кирәк була. Менә хәзер медицина күзеннән әйтеп китәсем килә. Бүгенге көндә кызганычка каршы безнең регион эчәкнең әшәк авырулар буенча беренче урында бара.
Менә буның беренче сәбәбе итеп куела. Безнең шушы үзебезнең регион аркасында, шундый кышның озын булу аркасында, бездә менә бу күзәнәкнең, углеводның, яшелчәләрнең, җимешләрнең әз булуында. Чөнки ни өчен бара? Чөнки бу углеводлар, бу сложный углеводлар дип аталган катлаулы углеводлар, алар үзләренә күп токсиннарны алалар ишәктәге. Ишәкнең эшләвен яхшыталар. Ишәктәге яхшы безгә кирәкле микробларның анда үрчүе өчен, андар условиялар анда барлыкка китерәләр, шундый условиялар. Шуңа күрә, менә сезнең җавапка ул кыш көнедәген бик кирәк. Инде аның кыш көне шул күп кенә бу сәбәпләр аркасында әзәю, менә шушы күп кенә ашказан ишәк авыруларының күбәюенә китерә. Ни кызганыч, безнең ни кызганыч дип әйтеп булмый, бер яктан без кышны яратабыз, икенче яктан бездә инде кыш көне билгеле шушы помидорлар, кыярларны без бакчаларыбызда үстерә алмыйбыз һәм аның ничек үстерелгәнен, нинди сулар сибелгәнен, нинди ашламалар кертелгәнен без тәгаен белә алмыйбыз. Иң элек әйтеп китәсе килә, соңгы мәгълүматлар буенча тикшерү нәтиҗәсендә Татарстанның кайбер районнарында читтән кертелгән кайбер яшелчә, җиләк, җимеш һәм хәтта чәчәкләргә дә карантин игълан ителде. Миләүшә ханым, бу нәрсә дигәнсез? Бераз аңлатып китсәгез тамашачыларыбызга да. Исәнмесез, карантин ул тыелган үсемлекләр, шуп үләннәре, авыртулар, бөҗәкләр безнең Россия Федерациясына керергә ярамый торган аерым шундый бөҗәкләр, үсемлекләр бар, шуплар бар. Менә без шуларга кертмәс өчен безнең отдел тикшерә. Менә быелны 17 меңнән артык безнең проба алынган. Татарстанга кергән. Әлбәттә, кышкыда безнең менә яңа елларга да 8 мартларга чәчәкләр, яшелчә, җимешләр бик күп керә. Менә үзегез уйлап карагыз. Менә ул җитешкән яшелчәләрнең дәвамы бер атна ярым, 2 атна, шуннан соң алар бозыла башлыйлар. Менә безгә кайткан әйберләр, алар айлар, еллар буе торалар, бер нәрсә дә эшләмиләр. Аларны әлбәттә менә теге сатып алучылар әйтәләр инде, әйбәт булсын, мотор булсын дип шундыйны сайлыйлар. Аларны газ белән эшкәртмичә булмый. Аларны менә күз алдыгызга китердегез. Менә сез Финхуян әйттегез. Ул бит инде җитешкән аны монда алып килсәң, аны алып китереп җиткереп булмый, самолет белән алып килергә кирәк. Ул бит бик кыйбатка чыга. Алып киләләр аны күбрәк диңгез юлы белән алып киләләр трюмнарда. Трюмнарда бар шундый урын холодильниклар, алар анда газ белән җитеш өлгереп баралар. Менә шул газлар, әлбәттә, аларны кешегә зыянны дип әйтеп булмый. Булмыймы? Алар акрынлап соңынтын китәләр, үзгәрәләр, икенче менә нигә углекислый газга күчәләр. Но барыбер менә алар эшкәртеләләр. Менә ул кеше сойлысы килә инде җитешкән, бер нәрсә белән эшкәртелмәгән, удобрениялар кертелмәгән, пестицидлар кертелмәгән. Андыйлар бармы соң? Андыйлар юк. Андыйлар юк. Менә сиңа җәмәгать. Монда бераз нәрсә әйтеп китәрмен икәндер. Менә анда дөрес әйтелде, эшкәртүләр турында. Без инде бит инде зыян турында, минем аңлавымча, әгәр дә без зыян турында сүз алып барабыз икән, бу яшелчәләрдә, үләннәрдә анда ниндидер катнашмалар бар турында. Шулай бит. Беренче катнашмалардан ул бара инде, менә аларда да әйтерләр, нитратлар, нитритлар. Нитратлар була органика, неорганика, бу ашламалар. Анда ашламалар кертәләр. Менә бит инде бездә теге бакча белән шөгыльләнгәннәрдән, Харис абый да гына әйтеп киткәндәген, органик дигән әнә шул теге тирис белән кертү, башка ширмәләр кертү, шуның өчен нәрсә белән, инде химик белән табылган нитратлар тоже бар. Менә бу кертелгәннәдәген үзенчә яшелчә алганнары да алар үсеш чорында алар. Менә әйтеп киттеләр, безгә килгән бу җиләк җимешләр өлгермәгән хәлдә киләләр дип. Өлгермәгән хәлдә. Әлбәттә, өлгергән булсалар, анда килеп җитмиләр. Менә шушы өлгермәгән фруктларда, яшелчә җимештә, бу нитратларның күләме бик зур. Менә миндә Пәйгамбәребезнең сөннәтләреннән килгәндә мин укыганым, ул тыйган, өлгермәгән җиләк җимешне ашарга. Мин аптыраганым, миндә үземнең күздән нәрсәгә зыянлы булган икән өлгермәгән дип. Менә шуннан соң менә бу тапшырырга әзерләнгәндә нитратлар 3-4 тапкыр күбрәк өлгермәгән фрукты. Өлгермәгәнендә. Хәтта анда да исәпкә алынган. Шу анда да исәпкә алынган. 1000 ярым элек
Пәйгамбәрбез әйткән бу сүзләрне. Шуңа күрә өлгергән фрукта ул нитратлар юкка чыга. Шуңа күрә дә тыела. Әгәр дә инде бу яшелчә җимеш өлгереп килгәндә, аларга менә бу удобренияләрне кертмә турында сүз бара. Ләйлә ханым да инде тагын бер әйтте, Ләйлә ханым дөрес әйтеп китте. Бу безнең бит менә беләсезме? Менә мин әйтеп киттем дә үземдәген, аларның файдасы турында дагын. Монда бик күп нәрсә тора, без аны ничек кулланабыз. Ләйлә ханым әйтеп китте, яшел менә бу теге яшел үсемнәрне суда тотарга дип. Дүстән дә әгәр дә суда күбрәк кояш яктысында тотсак шул үләннәрне, ондагы нитратлар 2-3 тапкырга әзәяләр. Шулай ук нитрит турында сүз булды. Беләсез, менә бу нитрит ул күбрәк нитрат бигрәк күбрәк авыррак. Организмда менә бу нитрит кергәннән соң белок белән аксым белән бергә катнашып нитрозамин дигән бик әшәке онкология китерә торган авырларны булакка килә. Бу инде үсемләрдә генә түгел, ул ит ризыкларында, колбасный изделәрдә шунда да кулланыла. Шуңа күрә нәрсә ашаганыңны белеп ашарга кирәк. Монда ярыймы, ярамыймы кадгый куелырга мөмкин түгел сорау. Кайда әзерләнгән, ничек әзерләнгән, кайда сакланган? Шул барысында шуларның гына хисап калганда гына турында сүз алып барга мөмкин. Шулай ук әлбәттә менә безнең әле халык шушыннан нитритлардан кала торган пестицидлардан да курка бит. Алар турында да без сөйләшүбезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Тояну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без кыш көне кибет киштәләрендә сыгылып, тулып ятучы яшелчә җиләк җимешләрнең сыйфаты хакында сөйләшә башлаган идек. Нитритлар турында бераз сөйләшеп алдык. Инде пестицидларга килеп җиттек. Менә майский без күп ашыйбыз бит инде. Үзебезнеке дип ашыйбыз, үзебездә җитештерелгән әйберләрне шулай бит. Менә әйтеп китсәгез, Данил әфәнде, сездә бармы алар һәм куркырга кирәк маннан юкмы? Һәм менә бу пестицидлар турында да аңлатып китсәгез иде. Менә беренче чиратта әйтмәкче булам, бу көньяктан килгән продукция, нитритлар алар да бар инде аның. Әмма монда иң төп куркыныч әле аларда гына түгел, чөнки көньякка барган саен анда зарарлы бөҗәкләр, зарарлы һәр төрле авырулар бик күбәя. Шулай бит инде. Һәм менә ул яшелчәләрне күп тапкыр агылыйлар аларны. Һәм менә алар бит инде анда остаточное количество пестицидов дигән әйбер бар. Без инде анализларга бирәбез, Роспотребнадзор, Синтергигиена бездән анализлар алалар һәр вакытта. Һәм менә шушы көньякта килгән продукциядә менә бу остаточное количество пестицидов күп була һәр вакытта. Бездә майскида ул әйбер юк дип әйтә алам, чөнки без зарарлы бөҗәкләргә каршы көрәшәбез файдалы бөҗәкләр белән. Алар аталар инде бу биологический метод защиты дип атала. Интамофаклар безнең бүгенге көндә 12 төрле бөҗәк бар. Файдалы бөҗәкләр, аларны лабораториядә үрчетәбез, аннан җибәрәбез теплицаларга. Менә шулай итеп көрәшәбез аларга каршы. Мөхтәрәм кунаклар, әйдәгез әле без махсус шушы тапшыру өчен әзерләнгән безнең эксклюзив бер экспериментны карап узыйк әле, аннан дәвам итәрбез. Бүген безгә лабораториягә алып килделәр яшелчәләр. Biz аларны тикшерәчәкбез пестицидлар барлыгына, юклыгына. Тикшерүне башта без башлыйбыз проба подготовкадан. Без алабыз һәрбер мәсәлән яшелчәне һәм аны башта бу гомогенизаторда ваклыйбыз. Аннары ваклагач инде растворять итеп проба подготовканы үткәреп без аны пестицидлар барлыгын, юклыгын газовый хроматограф та төшереп әйтә алабыз. Тикшерү нәтиҗәләре шуны күрсәтте, безнең алып килгән яшелчәләрдә пестицидлар табылмады. Пестицидлар табылмады. Күрәсезме, бер яктан караганда сөйнергә кирәк, икенче яктан караганда Фәрхәт әфәнде нишләп соң алар шулай озак менә шушында китерелгәннәр дә бу безнең базардан, үзебезнең кибет киштәләреннән алып килгән, безнең редакторлар тарафыннан алып килгән шушы 10 көнлек диярлек җиләк җимешләр иде. Ни өчен соң анда пестицидлар бер нәрсәдә юк кебек табылды? Бәлки монда һава торышы ничектер тәэсир иткәндер. Чөнки салкын вакытта, кызу вакытта пестицидлар, витаминнар, гербицидлар, төрле нитратлар барысы да таркала башлыйлар. Монда куркыныч ягы юк. Мин истәп кенә шуны әйтмәкче идем. Әйтмәкче булам тагын, менә гербицид, пестицид белән минераль ашламалар белән кешеләрне еш кына куркыталар. Ой, алар зарар, алардан рак авыруы килеп чыга. Әгәр дә алар норматив
рәвештә, ГОСТ стандарт рәвештә кулланыла икән, аларның бернинди дә зарары юк. Бу беренчедән. Икенчедән, менә шул ук пестицид, гербицид, минераль ашламаларны кулланып үстерелгән үсемлекләр термик обработка үтә икән, ягъни алар кыздырыла, җылытыла, кайнатыла, алар бөтен менә бу зарарлы саналган матдәләр барысы да таркала. Шуңа күрә куркыныч ягымында юк. Айрат абый, килешәсез? Бу сюжет белән әйтеп китәсе килә иткәндәргә. Инде сез игътибар иткән булсагыз, анда мандарин белән булды. Әлбәттә, шулай бит. Мандаринның аның кабыгы ачылды. Бу эшә алынды. Пестицидлар, гербицидларның күбрәк ана шул газовый обработкаларда шул өске өлешендә була. Шуңа күрә менә мин үземнең гаиләдән дә чыгып әйтәм, ул алмаларны, грушларны күпмәгенә әйтсәң дә чистартып, барыбер күрәсең, бала өстәлдән алып чистартмага киеш ашарга тырыша. Шуңа күрә монда инде дөрес әйтеп киттеләр, обработка турында сүз бара. Бу чистартып ашау. Шулай термик обработка вакытында күбесе бузыла, юкка чыгалар. Менә шул нитратларның, әгәр дәгән фруктыдамы, овощта булган нитратларның юган вакытта, аларның 20-25% чыкса, инде термик обработка белән яки пешергәндә, кайнатканда, анда алар 70%-ка әзерләргә мөмкиннәр. Ул 70% турында. Шулай дөрес әйтелде, ул нитратларның алар файдалыклары бар. Нитратлар менә безнең йөрәк авырулары вакытында нитратлар кулланалар. Чөнки аларның күпмедер әз генә өлеше, аның әз генә файдасы да бар организмга. Монда нәрсә генә булса да теге һәр нәрсәнең үз күләме бар. Шуңа күрә монда артык турында сүз бара. Менә инде тагын кабатлап әйтәм. Менә шушы пешерү юллары белән, жуу юллары белән, чистарту юллары белән бу нитратларның, ул пестицидларның, гербицидларның юкка чыгуга дәрәҗәсенә китергә мөмкин. Айрат абый, бит менә алмаларны пешереп ашыйсы килми, аларны шушлай килеш алып, юып кына ашыйсы. Чистартып ашарга. Чистартып ашау турында сүз бара. Менә хәзер яшелчә, җиләк, җимешләрне сабын белән дә жуалар. Сода белән жуырга мөмкин. Бернинди аның зыяны юк. Сода белән жуырга мөмкин. Бигез лайфхакларга күчкәнче, файдалы киңәшләргә күчкәнче, әле тагын бер кат Миләүшә ханым әйтеп китсәгез дә, шушы карантинга кергән продукцияны безнең тамашачыларыбызга файдалы киңәшләр, нәрсәләр керде, нәрсәләрне тыелды бүгенгә? Бүгенге көнгә безнең карантин буенча чүп үләннәрдән менә амброзия, безгә тыелган чүп үләннәрдән павелика, шулай ук безнең авыртулардан менә яңа гына, яңа ел алдыннан бездә 90 тонна борычны кертүгә тыйдылар. Анда калифорнийский трипс. Шундый бижак бар. Менә шуның аркасында 90 тонна борычны кирегә бордылар дисәм дә була. Кирегә үк бурмадылар, аны Мәскәүгә алып барып, озон белән эшкәртеп, монда алып кайтып, яңадан тикшертеп безнең лабораториядә, аннан гына сатуга куйдылар. Яшелчә, җиләк, җимешләр нәрсәләр керде? Яшелчә, җиләк, җимешләрдә андый авыртулар, бижаклар табылмады. Менә әлбәттә менә безнең бит инде Россельхознадзор Татарстан белән генә түгел, бөтен Россия чигендә әлбәттә менә төрле Средиземноморье муханда ниләр, башка төрле бижаклар табылалар. Аларны безнең Россияга кертмиләр. Ә безнең Татарстанда менә табылды менә шул калифорнийский трипс. Безгә кертә торганнар, димәк, безнең һәр вакытта тикшерелә. Еш табыламы ул, менә әгәр дәгән тенденцияны күзәтсәк? Быел менә яшелчәләрдә 3 очракта табылды. Ә менә инде чәчәкләргә килгәндә, розаларга, башка төрле чәчәкләргә, анда менә калифорнийский трипс күбрәк табыла. Ул теплицада күбрәк тарала, шулар белән безгә монда килә. Рәхмәт бик зур. Инде хәзер бүген кыш көне кибетләрдә ни рәвешле сайларга, ничек аларны кулланырга кирәкме, юкмы, зыяны булмаслык итеп куллануда лайфхаклар, киңәшләрне әйтеп китсәгез иде, Ләйлә. Безнең менә син сораган бит инде бакчадан җыеп морозилкага тыгасызмы дип. Безнең әниләрнең аерым бер морозильниклары бар, зур. Шунда җыеп, бөтен берне саклыйбыз. Миңа да җибәрәләр инде алар кай вакыт җыеп. Үзенеке булганда, әлбәттә син беләсең, монда бернәрсә дә кушылмаган, бернәрсә дә бер зыяны да юк икәнен беләсең. Монсы шәп, кибеттән ничек сайларга? Кибеттә алганда, мәсәлән, яшелчәләр турында әйтеп киттем, мин тоже морозильниктан алам, ансы да. Чөнки
Помидорын сөйләгәндә черрины алырга тырышам. Чөнки менә бу зур помидорлар барыбер аларның исләре дә юк, менә резиновыйга охшаган булып китәләр. Черри ул барыбер күбрәк шундый тәмле, тозлырак тәме бар. Помидор тәме кала. Аннан соң шул үләнергә килгәндә, мин мәсәлән рукколны алганда, рукколны сатып алам да, шул кассадан киткәчтен сразу ачып карыйм, иснәп карыйм. Чөнки берничә тапкыр шулай булганы бар, шундый сосы ямьсез газ исе чыга. Сен ачуга шинә башлый рукколның үләннәре секундында. Менә ишай кире кайтарып, менә берничә кире акча кайтардылар. Шуңа күрә менә рукколны шундый моментта бар икән белеп калдым. Шулай яхшы киңәшләр Фәрхат әфәнде. Кичкенә генә нәди генә өстәү менә шушы киңәшләргә кыш көне алганда, менә бу яшелчәләрне, үсемлекләрне, аларны күбрәк алырга кирәк. Чөнки фәнни яктан караганда, менә бу үсемлекләрдә, җиләк-җимешләрдә 30-40% витаминнар кышкы саклау вакытында кимүгә төшә. Шуңа күрә кыш көне алганда күбрәк алырга кирәк аны. 2-3-4 мәртәбә күбрәк ашарга һәм алырга кирәк. Менә шуны истәргә була. Данил әфәнде, яшелчә җиләк-җимешләрне алганда кыш көне нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Беренче чиратта тышкы кыяфәтен карарга кирәк инде. Ул чирек булмаска тиеш инде. Аннары төсе үзенең төсенә ярашлы булырга тиеш. Кыяр мәсәлән инде сары булмасын, помидор инде үзенең төсе кызыл булсын яисә анда сары помидор икән сары булырга тиеш. Һәм анда төрле инде таплар булырга тиеш түгел. Аннан менә тагын бер нәрсә әйтәсем килә, кайчагында без бит инде кулланабыз интамофаклар менә файдалы бөҗәкләр. Алар кайчагында, алар бит инде продукциягә да утыралар, әйме? Саткан чагында инде кайчагында безгә сатучылар әйтәләр, менә бөҗәкләр йөргәндә диләр. Алар файдалы бөҗәкләр. Ну кайчагында китә бит инде продукция белән алардан берничә бөҗәкләрне. Шуңа күрә алардан андай бердән куркырга кирәк бул. Әгәр дә килеп чыга икән инде. Ул күрсәтә, киресенчә ул продукциянең чиста икәнлеген күрсәтә улай бер. Хәтта шул ягы бар. Майскиныкы. Майскиныкы, әлбәттә. Шителдән кайтканныкы. Шителдән кайткан продукциядә анда инде ул булмый, беренче булмый. Чөнки алар һәр вакытта алар агуланалар. Мин шуны әйтмәкче булам. Менә үлгән балалар инде алар. Кызганычка каршы кай вакыт тиреләре очрый. Менә шул Калифорния. Әгәр дә тапсалар, кая мөрәҗәгать итәргә кирәк? Бу бит инде. Әгәр дә тапсалар, безнең лабораторияга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ул Родина 25 25-нче йортта урнашкан безнең лаборатория, шунда килеп күрсәтеп, анда безнең кергән урында ук бар, кабул итә торган бүлмә, шунда кереп барысын да бирергә кирәк, тикшертергә кирәк. Рәхмәт бик зур. Харис абый, менә кайбер әйберләрне шундый фикердә булган кешеләр бар, сезонында гына ашарга кирәк. Башка вакытта, мәсәлән, помидорны ашадың, мәсәлән, җәй көне, шулай бит, кыш көнегә җитә дип әйтәләр, шулай бит. Ә сез нинди карашта? Дөрес түгел ул. Чөнки без ашаган ризык бер көнгә, 2 көнгә җитә. Яңадан бит яңадан ашарга кирәк. Менә мин әйтәм бит, машина белән бензинны биткәч, яңадан килеп бензин салабыз бит. Ул бит бүген заправить иткән айгыларга җитми. Мин нәрсә дә телим? Халыкны куркытырга ярамый. Менә без бит инде хәзер буран булды. Буран булгач, иң беренче урамга нәрсә чыга? Грейдер чыга, бульдозер чыга. Менә хәзер ашказан карыйк, шәһәр белән чагыштырып. Менә монда төрле әйбер була, вздутие була, башкасы була. Әйтәләр рекламада монаша. Бит организм бульдозеры нәрсә? Яшелчә, клетчатка. Шушы клетчатка ашасаң нәрсә бул? Тузлы кәбестә, кыяр, помидор, укроп, петрушка. Пожалуйста, проблем юк. Ашадың, ул барсында чист тартып чыга, и тормыш кеше җылмайып яши башлый. Куркытырга кирәк түгел. Аның нитраты белән дә кеше, Совет безнең Россиядә, Татарстанда үлгән кеше юк. Нитраты организмда бар, чөнки биохимик процесс вакытында баскыч үтелә ул. Шуның өчен менә безнең врачыбыз әйтте бит, ашарга кирәк бөтенесен, ләкин күпме кирәкне? Шама белән. Һәм яшелчәдән яй көне күп ашадым бит, кыш көне ашамаска кирәк дигән дөрес түгел. Менә монда әйттеләр бит инде. Менә карык табигатькә иң яхшы консервант. Вакытыбыз кызганыч күп түгел. Айрат әфәнде, менә безнең гомумән алганда менә шу кыш көне яшелчә, җиләк-җимешне кулланганда, сатып алганда, кулланганда нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Беләсезме, таян ноктасы булып торырга тиеш үзеңнең тазалыгың турында кайгырту. Монда әйтеп кителгәнчә, бу күзәнәкләрнең ул яшелчәме, ул җиләк-җимешме, яшел үләннәрме, аларның барысы да кирәк. Алар организмга кирәк. Бу зыянлы икән дип аннан качырга кирәк түгел. Инде куллануга калганда, әлбәттә, Ләйлә ханым әйтеп китте, үзең әзерләү турында ул дөрес. Шулай дип киттеләр, кибетләрдәге сатып алганнарны, ул менә инде
читтән кергәнме, үзебезнекеләр үзләштер ясаганмы икән, аны ди кешенең һәрберсенең үзенең намусыннан тора, ничек ул намусланган. Инде шушындый ханымнар шундый сакта торганда, инде иншалла әшәкләре безгә үтмәс дип уйлыйбыз. Шуңа күрә тагын тукталып әйтәм, таяну ноктасы булып торырга тиеш, үзенең тазалыгы турында уйларга, әмма дә ләкин нәрсә ашаганыңны белеп ашарга кирәк. Нәрсә ашаганыңны белеп ашарга үзеңә дә һәм балаңа ашаткан вакытта да нәкъ шушы сүзләр белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз да. Исән сау, сәламәт булыгыз, игътибарлырак булыгыз. Сау булашабыз.